Таңнар бүген элеккечә атты. Укуга дип китте сабыйлар. Кыңгыраулар бер мәл шыңламады. Аптырашта, апа, абыйлар. Нәрсә булды? Күктә болыт, тик сораулар калды эленеп. Балаларны килеп алыгызчы. Әниләре шапты киенеп. Сугыш дисәм, илләр тыныч үзе. Матур көндә түгел яшен. Телефонга килгән хәбәрләрдән буылдым күк тозлы яшемә. Кан эчендә яткан балалардан ирләр булып ирләр үкседе. Исән, хәбәр салчы диеп, әниләре күпме үтенде. Арлы бирле алар хәбәр көтте. Ялган гына булсын диделәр. 6, 7, Уннан артык мәет. Өметләре шунда сүнделәр. Телефоннар тынмый, хәбәр килә. Кайсы дөрес, кайсы ялган соң? Бер гаепсез, япь-яшь балаларның гомерләре кемнәр алган соң? Кем икәнен бик тиз белде халык. Уйлар уйга хәзер бәйләнми. Бу кешене кеше диеп бер кемнең дә теле әйләнми. Нәрсә булды? Әле яңа гына язлар иде. Җиһан уянды. Бүген ап-ак оляпкычлар, костюмнар да канга буялды. Укуга дип киткән балаларның кайберләре кире кайтмады. Бүтән илне кара кайгы басты. Бер эшкә дә күңел ятмады. Безгә нәрсә, сөйлибез дә бетә. Якыннары гына тынмас шул. Аяз көнне шундый вәхшиллекне оныттырып кына булмас шул. Ата-ана өчен шунсы авыр. Бер китмәде бүген күзләрдә. Ни эшләсәк тә инде табылмады. Юатырдай җылы сүзләрдә. Кичерегез безне, эй сабыйлар. Сезнең алдагыз бик нык гаепле. Тиеш идек бергә каршыларга. Якынлашкан бәйрәм гаепне. Сезнең өчен намаз укыгач та җәннәт сорап дуга кылырбыз. Эй, кешелек, без кайчанга кадәр шундый вәхши кырыс булырбыз? Без бит җирдә, бөтен дөньясында үзебез дә гүя бер кортлар. Кызыл канга батты казаныбыз, ап-ак калды бары шымыртлар. Язның җәйгә кергән көннәрендә кара болыт кебек уйларым. Мәктәпләргә ничек җибәрерләр? Ата-ана, кызлар, улларым. Нәрсә диеп җавап бирербез соң? Бала җуйган ана, атага ничек булыр дәрес бирүләре? Укытучы абый, апага. Сыйныфташлар ничек шул класска керер икән яңадан? Я Ходаем, шиксез сабырлыкны кызганмыйчы һәрбер баладан. Үзең сакла мондый вәхшиләрдән. Юк ит әле шундый җаннарны. Гимназия сеңгән каннарны парталарга мәңге саклар инде. Җаны күккә иңгән балаларга
Cennetlärнең бишче türlәрен, язлар кебек яп-яш сабыйларның якты итсә идең гүрләрен.